Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатсинова таба койбір темалар турында. Шолда кырал аскан егет йөри, аны тоткарлый алдылармы? Шәһәр халкы тәрәзәләре каршында сәүдә итүгә зарлана, моның сәбәбе нидә? COVID-19 белән авыручылар саны артуы дәвам итә. Татарстанда шикләүләр кертелерме? Шолда кырал аскан егет йөри, мондый хәбәр күп кенә социаль төркемнәргә таралды. Шол ТВ телеканалы редакциясенә дә шалтыратулар күп килде. Барлык экипажлар да әлеге ир-атның шәхесен ачыклау өчен җәлеп ителде. Бәхеткә каршы аны тоткарлый алдылар. Ул кем булып чыкты? Бу хакта тулырак алдагы материалда. Өлкәннәр 45-нче мәктәп янында балаларын көтә. Дәресләр тәмамланганнан соң алар артыннан көн сайын ата-аналар килә, ләкин бүген алар башка сәбәп белән килделәр. Күпләр шәһәр буйлап мылтык белән йөргән шикле егет турында хәбәрләрдән курыккан. Шуңа күрә чаллар балаларын бер үзләрен генә җибәрү куркынычсыз түгел дип саный. Кайберәүләр үз балалары өчен генә түгел, күрше балалары өчен дә килгән. Кто дома находятся родители, придите, забирайте, встречайте детей. Поэтому вот соседнего мальчика, свою, ближайших детей забираю с собой домой. Я боялась. Я маме позвонила сразу, чтобы она пришла. Она сказала то, что типа сейчас придет, заберет всех, кто рядом живет. Мне дочка звонила, что какой-то мужчину видели в 40-м комплексе. Почему-то в 40-м именно. Я сейчас по дороге иду, стоят две полицейские машины. И опять этот что-то страх нагоняет, я уж пришла. Мәктәптә аңлатканча куркырга кирәк. Мәгариф учреждениеләрендә куркынычсызлык чаралары көчәйтелгән. Беркем дә үтә алмый. Представитель ЧОП у нас также дежурит. В школу посторонних не пропускаем, только по записи проходят. У нас имеется электронный замок, заборы в прошлом году нам обновили, имеется речевое оповещение, поэтому все меры безопасности у нас предусмотрены. Тик шикле ирне 40-нчы комплекста гына түгел, башка урыннарда да күрәләр. Мессенджерлар аның кайда икәнлеге турында минут сайын яңа мәгълүмат чыгарды. Бәхеткә каршы полиция хезмәткәрләре әлеге егетне таптылар. Ул кул чатыр белән эшкә барган 25 яшьлек чаллылы булып чыга. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. 41-нче комплекста бакчачылар яшелчә һәм җиләк-җимеш сата торган урам базары торак йортлары янында урнашкан. Шәһәр халкы тәрәзәләре каршында сәүдә итүгә зарлана. Чаллар сүзләренчә, сатучылар үзләреннән соң чүпчар һәм пычрак калдыралар. Шулай ук җәяүлеләргә узарга комачаулыйлар һәм иртәләрен шаулыйлар. Тулырак безнең сюжетта. 41-нче комплекста яшәүчеләр үз тәрәзәләре каршында уңыш сатучы бакчачылар белән көрәшүдән арыган. Урам базарлары монда 10 ел чамасы һәр сезон сайын җыела. Шәһәрдәшләр даими шау-шуга һәм чүпчарга бер генә тапкыр дәүга белдермәгән. Әмма бакчачылар сәүдә итү урыннарын калдырырга ашыкмый. Вы знаете, что тут бывает, когда они начинают делить места? Или кидаться вот этими ящиками с утра, когда кто-то занял свою территорию. Грязь, которую они тут оставляют, то сюда складывают, то к нам в подъезд. Вот я 4 года живу, и 4 года мы мучаемся. Часто там скандалят вот эти продавцы. Они скандалят с покупателями. Вчера там вообще чуть ли не подрались они там между покупателем и продавцом. Драка была вот такая между женщинами. Это очень неприятно. Власти ничего не могут сделать. Ләкин сатучыларның да үз хакыйкаты бар. Алар үзләрен тыныч тотабыз, комачауламыйбыз диләр. Биредә бакчачылар да яхшы тормыштан сәүдә итми. Бу бераз акча эшләү усылы. Бакчачыларның күбесе пенсионерлар бит. Пенсия маленькая. У меня вот полпенсии отбирают. Вот минималка у меня 9,5 тысяч. Получаю 5468 рублей. Как мне жить, вот, господа? Везде, во всех городах цивилизованных, пожалуйста, прилавки, укрытия, сидушки, чтоб сидеть. А у нас ничего это. Что это, рынок разве? Так все нормально. Ну, мы терпим, что нам делать? Нам надо же как-то реализовать свою продукцию. Шунысын билгеләп үтәргә кирәк. 41-нче комплекста урам базары чыннан да законсыз. Бу урын артык уңыш белән сәүдә итү өчен түгел. Шул ук вакытта бакчачыларга сату өчен каралган махсус урыннар да бар. Алар барлыгы шәһәрдә 28, Автозавод районында 12, Үзәк һәм Комсомол районнарында шундый 8 урын булдырылган.
Ойзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бақшада груша жүйі хостаханәгә китергәне 5-ші шәһәр хостаханәсенә ауыр хәлдә 41 яшьлек пациент килгән, кара йылан оны бармагыннан тешләгән. Ул шул кадәр шешкән ки, хәтта туй балдагын салдырып булмаган. Табиб коткаручыларны чакырган. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре махсус инструмент ярдәмендә балдакны кисеп ала. Хәзерге вакытта пациент нинди хәлдә? Ул үзенең хәле турында хезмәттәшебезгә сөйләде. Сегодня я в первый день смогла ложкой поесть правой рукой, до этого я ела левой, потому что у меня эта рука вообще не сгибалась, у меня первый день сгибается. Уң кулдагы шиш әле дә саклана, ә бармактагы йыланның 2 теш изе авыр очрашуны искә төшереп тора. Елена Парамонова сүзләренчә, ул туганнарына дачага кунакка барган. Аларга помидор, кыяр, алма һәм груша җыярга ярдәм иткән. Я увидела на земле груша лежит. Я за ней потянулась и хотела взять, а сверху цветочки, травка, беру эту грушу и чувствую, что меня кто-то укусил. Боль такая была резкая, прям, пронзительная. Я поднимаю глаза и смотрю, отползает змея. Полностью черная, где-то вот такая, вот сантиметров 60, наверное. Йылан тешләгәннән соң антидот алуга кадәр 1 сәгать ярым вакыт үткән. Һәм Елена Парамоновага бәхет елмая. Ул ашыгыч медицина ярдәме һәм шәһәр хастаханәсе медикларына, шулай ук гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләренә рәхмәт әйтүдән һаман туктамый. Ул чакта һәр минут кадерле, вакытында ярдәм күрсәтелмәсә, хәлләр мөшкил булырга мөмкин. Риски есть, конечно, если затянуть с этим делом, вовремя не обратиться за медицинской помощью, что могут быть последствия. Смерть человека, может быть также потеря конечности. Быел 5-нче шәһәр хастаханәсенә йылан тешләп 13 пациент мөрәҗәгать иткән. Узган ел белән чагыштырганда бу сан күбрәк. Ул вакытта медицина учреждениесендә 8 кеше дәваланган. Безнең төбәктә зарарсыз тузбаш һәм җиз йылан, шулай ук агулы кара йыланнар да яши. Йыланнар йокыга талганчы табиблар бик игътибарлы булырга киңәш итә. Тешләгән очракта кичекмәстән 5-нче шәһәр хастаханәсенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Ойзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. COVID-19 белән авыручылар саны артуы дәвам итә. Шәһәрдә вакцинация һәм ревакцинация актив бара. Әлегә Татарстан Республикасында чикләүләр чаралары юк. Аларны гамәлгә кертергә җыенмыйлар һәм Яршолыда коронавирус инфекциясе белән хәлләр ничегрәк тора. Толырак алдагы материалда сөйләрбез. Шәһәрдә бер атна эчендә лабораторияда расланган коронавирус инфекциясының 21 очрагы теркәлде. Күрсәткечләр республика буенча уртача саннардан 7,2%-ка кимрәк. Әмма шәһәрнең баш санитар табибы Илгизәр Бариев хәбәр иткәнчә, шулда янә авыруларның артуы күзәтелә. Вакцинация – это один из основных инструментов для того, чтобы справиться с этой инфекцией, по крайней мере, избежать ее осложнений. Особенно обращаем внимание на возраст 65 лет. Здесь действительно есть необходимость вакцинации и ревакцинации. Илгизәр Бариев сүзләренчә, әлеге Татарстанда чикләү чаралары кертергә җыенмыйлар. Әмма шәһәрдәшләргә куркынычсызлык чаралары турында онытмаска. Дәвалау учреждениеләрендә, шулай ук кешеләр күпләп җыела торган урыннарда битлекләр киеп йөрергә киңәш итәләр. Шәһәрнең баш санитар табибы мәктәпкәчә, белем бирү һәм мәктәпкәчә балалар учреждениеләрендә азык-төлек блогы хезмәткәрләре битлекләр һәм перчаткалар турында онытмаска тиеш дип билгеләп үтте. Есть современные препараты, как уже сказали, не обязательно только вакцинироваться уколом. Есть уже назальные препараты, которые появились в стране, в республике, в городе. Ими тоже можно и нужно воспользоваться. Одним словом, сезон гриппа и обострение коронавирусной инфекции идет. COVID-19 белән авыручылар саны артудан тыш, ОРВИ очраклары да якынча 9%-ка арта. Авырулар кимесен өчен прививка ясатырга кирәк дип искәртә табиблар. Яршолыда вакцинация үтүчеләр 66%-тан да ким булмаска тиеш. Башкача әйткәндә, балалар һәм өлкәннәрне кертеп, бу сан 330,897 кеше тәшкил итәргә тиеш. Табиблар әйтүенчә, сентябрь-октябрь прививка өчен иң кулай вакыт санала. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Бывают моменты, которые нельзя упускать. Откройте вклад до 1 октября в Акбарс-банке и выиграйте повышенную ставку 20% годовых. Подробнее на akbars.ru.
Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22. Хочешь новую шубку? Спеши со 2 по 14 сентября в торговый центр на Пушкинской. Скидки до 50%. Акция «Меняем старую шубу на новую».